Эфирда Искар информацион программасының сишәмбе көн чыгарылышы студияда Осы Мукаддәс эшли исәнмесез. Яңалыклар тапшыруның генераль партнеры Вашдом кибетләр шелтәре. Биредә күп төрле көнкүреш техникасы, кредит өчен түбән процентлар, гарантияле сервис хезмәте. Вашдом белән барысы да яхшы булыр. Бөгелбә шәһәре Ленин урамының 145-нче йорты һәм Ярослав Гашек урамының 13-нче йорты. Бүгенге чыгарылышта буласы яңалыкларга кыскача тукталабыз. Үткәнне анализлап киләчәк турында кайгырту җитәкчелек киңәшмәгә җыелды. В судах находится 10 дел на переселение жителей на меньшую площадь. Изге Рамазан аеның уртасына якынлаштык. Мөселманнар ифтар ашына җыела. Без әкрен менә беренче 10 көнен тамамлап барабыз. Бөгелмә аланында сәләтлеләр, сәләт лагере кабат ишекләрен ачты. Атларымда алып килермен, азгына атларда да күрсез дә йөрсез дидем инде. Дәүләт Советына сайлау көне якынлаша. Бөгелмәдән 2 депутат үз кандидатурасын этәргән. 14 сентябрьгә кадәр Бөгелмәне сайлауга әзерләп бетерү мөһим дип билгеләп үтте шәһәр мэры Илдус Касыймов. Чираттагы атналык киңәшмәдән безнең репортаж. Бөгелмә педагоглары 2013-2014 уку елларына нәтиҗә ясый башлады. Быел 430 укучы кулларына өлгергәнлек аттестаты алды. Аларның барысы да бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшырган. Иң куанычлысы 200-гә якын бала сынау вакытында 80 балл җыя алган. 5-се төрле фәннәрдән 100-не тутырган. 6-нчы мәктәп укучысы Алексей Красников физика фәне буенча бөтен Россия олимпиадасында абсолют җиңүче. Ихлас котлау сүзләрен аңа хәтта Россия президенты җиткергән. Сейчас он на сборах тренировочных для участия в международной олимпиаде по физике. Он получил еще в качестве подарка от нашего президента, значит, путевка и, значит, направление на стажировку за границу на летний период, значит, и денежное вознаграждение. Торак коммуналь хуҗалыгында шатланырлык җирлек аз. Июль аеннан тарифлар күтәрелде. Бөгелмәдә ул 8%-ка кадәр җиткән. Бурыч өстенә бурыч җыелмасын өчен идарәче компанияләр хәзер халыктан әҗәтләрне җыю эше белән мәшгуль. 2014 елның 6 ае эчендә алар бөгелмәләрдән якынча 14 миллион сум бурычны кайтара алган. У нас наконец-то произошло первое решение суда, когда мы должника выселяем на меньшую площадь. До этого все суды, которые были, заканчивались тем, или сами должники, или родственники приходили и оплачивали. Значит, решение суда вступит через 30 дней, у него есть уже возможность оспорить это решение, но тем не менее работа продолжается. Сейчас еще в судах находится 10 дел на переселение жителей на меньшую площадь. Березовка авыл җирлегендә яңа клуб төзү эше бара. Аны җәй ахырына торгызып бетергә тиешләр. Начаты монтажные работы балки и стропил. Когда окончание? Давай. Окончание 25 августа. Поздно. 20 августа. Мәдәният хезмәткәрләре алдында зур эшләр тора. Алар автокросс уздыру мәшәкатьләре белән көн күрә һәм шәһәр көненә әзерләнә. Әлеге чаралар югары дәрәҗәдә узарга тиеш дип билгеләп үтте шәһәр мэры. Рамазан изге гамәлләр ае ураза вакытында мөхтәрәм мөселманларны ифтар ашына җыю савап дип санала. Һәр көн шәһәрбез мәчетләрендә бөгелмәлләр исеменнән бәйрәм сыйы пешерәләр. Чираттагы ифтар ашын шәһәр мэры гаиләсе әзерләде. Ураза тоту үзе бер савап булса, Рамазан аенда мөселманларны ифтар ашы белән сыйлау уразаның бер көненә тиң. Шуңа күрә һәр гаилә бу изге айда халыкны табын артына җыярга ашыга. Соңгы елларда традиция буенча ифтар ашларын мәчетләрдә үткәрәләр. Бу тагында күбрәк мөселманларның күңелен күрү гамәле белән эшләнә. Алла разы булсын, шушы шәһәребезнең безнең рәисебез, мэрыбыз Илдус Азгатович Касыймов шушы үз гаиләсе белән, улы белән, кызы белән шушы табыннарны оештырдылар. Бөгелмәдә 6 мәчет, 4-сендә көн саен ифтар ашлары үткәрәләр. Табын түрендә иң кадерлесе җиләк-җимеш. Авызны тоз кабып ачканнан соң кайнар ашка кадәр ураза тотучылар җимеш каба. Без әкрен менә беренче 10 көнен тамамлап барабыз. Беренче 10 көне ул Раббыбыз Алланың рәхмәте көннәре. Шушы Алла Тәгалә безне рәхмәтеннән ташламасын иде. Әлбәттә без уразаны көткәндә куркып көткән идек. Ничек булыр микән? Үзебез өчен куркмадык, олы яшьтәге кардәшләребез өчен курккан идек. Ләкин Алланың рәхмәте белән Алла Субханаһу ва Тәгалә менә беренче көннәрне, салкын көннәре биргән. Һәм җиңел генә өйрәнеп киттек тә, хәзер Аллага шөкер, шул менә җиңел генә бара.
Соңгы елларда халык өчен ифтар үткәрүчеләрнең саны артты. Мәчеткә хәзер күпләп гаиләләре белән киләләр дип әйтә Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Бүген гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Шул бәйрәм уңаеннан балалар паркында Бөгелмәнең иҗат нәселләре арасында гаилә гармониясе исемле фестиваль булып үтте. Сер түгел, безнең төбәк андый кешеләргә бик бай. Моңа безнең төшерү төркеме дә инанды. Дарим вам картину с ромашками. Ромашка гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык бәйрәме символы. Бу чәчәкнең 8 тачында быел Бөгелмәнең иҗат нәселләре урын алды. Кайсын алма, кулга да телгә дә оста. Борынгыдан килгән матур гадәт буенча алар бәйрәмгә буш килмәгән, бер-берсенә бүләкләр әзерләгән. Наша Богульма, не секрет, очень талантливая, очень богата на таланты. И мы очень хотим, чтобы этим фестивалем показать не только людей, которые в самодеятельности участвуют, ходят, но и те, которые поют семьями, поют вместе сын, дочка, папа, мама, бабушка, дедушка. Это так замечательно. Гаилә гармониясе исемле иҗат фестивале безнең Бөгелмәдә тәүге тапкыр оештырыла. Мондый чараны үткәрү Рәсимә Бикбулатованың күптәнге хыялы. Иҗат утында янган гаиләләр аның идеясын хуплап ала һәм уртак җимешне жюри бөгелмәлеләр игътибарына тәкъдим итә. Җыр ул яшәргә көч кенә бирә. Ул гаиләне туплый. Һәм дә инде авыр моментларда, авыр булган вакытларда ул гаиләнең ныклыгын сиздереп тора. Габдрахмановлар гаиләсен Бөгелмәдә белмәгән кеше юктыр. Моңлы тавыш белән күпләрне әсир итүчеләр бәйрәмдә үзләрен башка яктан да ачты. Алар ул эшенә дә оста икән. Кызлары Резидә үргән феничкаларны жюри бик яратып кабул итте. Бәйрәмдә катнашкан тагын 4 гаиләнең иҗат эшләре белән бөгелмәлеләр генә түгел, тирә-як шәһәр халкы да таныш. Рукоделие настолько успокаивает, что мы стараемся не ссориться, это умиротворяет. Вот эти, как сказать, мамино творчество, вот обрядовые куклы, она нам рассказывает все об этом, мы стараемся их сами дарить кому-то. Гаилә җәмгыятьнең тотроклы нигезе, ләкин соңгы елларда ул какшый башлады. Шуңа күрә фестивальдә катнашучыларны яшь парларга мисал итеп куйдылар. Мәсәлән, Чупахиннар гаиләсе тормыш сикертәләрен кулга-кул тотынып җырлап үтә икән. Общее дело, которое объединяет, в котором оба, допустим, мама и папа объединены, и тогда, наверное, вот это общее дело привязывает, и все неприятности жизненные уходят на второй план. Фестивальдә җиңүчеләр дә, җиңелүчеләр дә булмады. Алар өчен иң зур казаныш гаилә белән иҗат дөньясында яшәү. 15-нче тапкыр сәләт лагере иҗади, сәләтле, акыллы балаларны бергә җыя. Кичә тантаналы рәвештә Бөгелмә аланы үз кочагын кунакларга ачты. Чакырылучылар арасында безнең төшерү төркеме дә бар иде. Бөгелмә сәләт аланы шаугыр килеп тора. Балалар сәламнәү сүзләрен өйрәнә. Биләр фестиваленә әзерләнә. Бөгелмә аланына җыелган сәләтле балалар Изге Болгар җирендә үз презентациясын күрсәтәчәк. Шуңа да көнозын җыр биюдә осталыкны чарлыйлар. Лагерьда балалар биеп җырлап кына йөрми. Алар төшке ашка кадәр фәнни белемнәрен үстерсә, төштән соң иҗат эшенә керешә. Нәтиҗәдә милли рух тәрбиясен алып, укучылар ана теле белән беррәттән немец, төрек телләрен өйрәнә. Очрашулар алда, алар менә бөтенесе 5000-нән. Үткән елны безнең форумда 3000 бала катнашкан иде. Быел 5000 көтелә. Президент ел сайын килә, аларга инде шул смена биләрдәге булган форум искиткеч күңелле, искиткеч истәлекле әйбер, алар аны гомер буена да онытмаячаклар инде. Сәләт лагере быел 100 бала өчен ишекләрен ача. Алар арасында Казаннан, Буа районыннан һәм Оренбург өлкәсеннән килгән укучылар да бар. 15 яшьлек Әдилә Әсәкәй авылыннан сәләттә беренче тапкыр бирде бик ошый дип әйтә ул. Мастер-класска йөрибез, анда битбокс өйрәнәбез. Анда логика кружоклары бар бездә, волейбол уйныйбыз. Сәләт аланын оештыручылар һәр сменага шат. Лагерь ачу тантанасына килеп, алар шәхсән иҗади, сәләтле, акыллы егет-кызлар белән танышырга тырыша. Балалар өчен кызыклы чаралар оештыра. Профильный лагерь безнең монда шахматистлар да, спортчылар да үзебездә, сәнгать яратучылар да үзебездә. Менә мин инде тагын аларга быел инде әйттем, егетләргә, сәләтчеләргә атларында алып килермен, азгына атларда да күрсез дә йөрсез дидем инде. Биләр фестиваленә бары бер атна вакыт калып бара. 15 июль көнне Бөгелмәлеләр үз талантын Болгарда күрсәтәчәк.
Яңалыклар тапшыруының официаль спонсоры Просто Окна компаниясе. Тәрәзә сатып ал һәм бүләккә ия бул. Бөгелмә шәһәре Гафиятуллин урамының 28-нче йорты. Телефоннар 4 11 20 4 33 11. Исхар информацион программасы эфирга сейшәмбе һәм җомга көннәрендә чыга. Безнең яңалыкларны сез шулай ук интернетта 51-tv.ru сайтыннан карый аласыз. Безнең белән булыгыз һәм бөгелмәдә булган мөһим вакыйгаларны беренчеләрдән булып белерсез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз.